Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшуыбыз мифик зат Шүрәле турында булыр. Шүрәле урманда яши торган мифик зат, күбесенчә явыз рух. Татарлар аны йөнтәс тәнле, сыңар мөгезле ир кеше кыяфәтендә күзаллаганнар. Шүрәлеләр хатын-кыз җинесендә дә булалар. Шүрәле ялгыз кешене урманда адаштырырга, аннары кытыклап үтерергә ярата. Ул ялгыз кешене генә эзәрлекли. Аның эте булса, якын килергә курка икән. Шүрәле куа башласа, агым суга таба чабарга киңәш итәләр. Шүрәле судан шүрли диләр. Су аркылы я йөзеп, я сикереп чыгарга кирәк. Шушы нисбәттән татарда Шүрәлегә су башын күрсәтү, ягъни кемне дә булса төп башына утырту мәгънәсендәге фразеологизм бар. Габдулла Тукайның әкиятендә Былтыр исемле егет Шүрәлене алдап, аның бармагын бүрәнә ярыгына кыстырып калдыра. Мондыйрак әкият русларда да бар. Аларда леший рус телендәге лес сүзеннән. Шүрәлегә охшашлы мифик зат чуашларда Арсури, Көнбатыш Себер татарларында Пиццен дип атала. Арсури төрле кыяфәттә булырга мөмкин. Гади карт кыяфәтендә дә, хайван кыяфәтендә дә. Ул өч куллы, өч аяклы һәм дүрт күзле дип ышанганнар. Пиццен Себер татарлары мифларындагы сасы исле урман иясе. Ул уңыш та, уңышсызлыклар да китерә алган дип санала. Чуаш диалектында Шүрәле сүзе дә күзәтелә. Кайбер фаразларга караганда ул чуашча шевер ала, очлы кул мәгънәсендә булырга мөмкин. Шүрәле сүзен шәр, әл, ле компонентларына таркатып караган фараз да бар. Ләкин мондагы шәр төрки сүз түгел. Шуңа күрә бу фаразны кире кагарга туры килә. Охшаш исемле зат Мари, Утмурт, Кыргыз, Казак мифологиясендә дә очрый. Рәфкат Әхмәдьянов Шүрәле сүзнең шүрә сүзенә баглы булу ихтималын искәртә. Шулай да галим Шүрәле сүзенең чуаш теленнән алма булуына да шикләнми сыман. Ихтимал бу сүз борынгы булгарлардан ук килә торгандыр. Телдә Шүрәлене урман иясе дип атау күзәтелә. Татар теле диалектында Шүрәле мәгънәсендә апата сүзе билгеле. Шүрәле әйткән сүзгә бик тиз ышана. Шуңа күрә аны урман сарыгы дип мыскыллыйлар. Николай Гоголь мифологиясендәге су аналары мавкалар турында да имеш алар кешеләрне кытыклап үтерәләр икән дип яза. Ягъни кытыклап үтерү безнең Шүрәлегә генә хас нәрсә түгел. Соңгы вакытларда Шүрәлене хәзерге заман мифы кар кешесе белән тәңгәлләштерергә тырышучылар булды. Ләкин аны борынгы төрки әдәбиятта телгә алына торган кыргый кеше, киек кеше белән янәшә кую нигезлерәк булыр иде. Кайбер ышанулар буенча Шүрәле үз гомерендә берничә тапкыр бармагын алмаштыра. Урман сукмакларында шул бармакларны тапкан кешене шатлык биләгән, чөнки Шүрәле бармагы әйбәт фал булып саналган. Шүрәле образы татар театры сәхнәсендә дә очрый. Әйтик, Җан кисәккәем спектаклендә. Драматург Туфан Миңнуллин иҗат иткән Шүрәлеләр Тукайның урман ияләреннән һичшиксез аерылып торалар. Киресенчә, спектакльдә алар кешеләр тормышына милләтебезнең сафлыгын, сабырлыгын, тәртиплелеген, матурлыгын саклаучылар булып килеп керәләр. Кешеләр югалта башлаган кешелеклелек сыйфатларын Шүрәлеләр кире кайтарырга ярдәм итәләр. Моңлы җырлары, заманча биюләре белән тамашачыларның күңелләрен яулап алалар. Габдулла Тукай үзенең Шүрәлесен түбәндәге чирәк итеп күз алдына китергән. Өмид юк түгел әле. Бара торгач үз арамыбыздан махир рәссамнар чыгып, Шүрәленең кәкре борын, озын бармак, мөгезле башларын һәм дә кулы кысылуларын, шул тасвир кыйлынган урманнарны һәммәсен тәрсим кыйлып чыгарырлар дип язган ул. Аның бу хыялы тормышка ашты. Кәгазьдәге рәсемнәрдә генә түгел, без Шүрәлене сынлы сәнгатьтә дә күреп беләбез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.